Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Балалар сәламәтлеге алгы планда. Татарстанга гриппка каршы балалар вакцинасының икенче партиясе кайтты. Мәшһүр җырчы истәлегенә Казанның яңа татар бистәсе зиратында Илһам Шакиров каберенә таш куелды. Моңы халык күңелендә күренекле җырчы Хәмдүнә Тимергалиевага багышланган басма дөнья күрде. Татарстанга гриппка каршы балалар вакцинасының икенче партиясе кайтты. Прививканы 142 500-дән артык балага ясату мөмкинлеге бар. Препаратны мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына китергәннәр инде. Өлкән яшьтәге кешеләргә билгеләнгән вакцинаның икенче партиясе Татарстанга 20-22 октябрь көннәрендә кайтып җитәр дип көтелә. Элегрәк хәбәр ителгәнчә, Казанда метро станцияләре янындагы һәм сәүдә үзәкләрендәге мобиль пунктларда гриппка каршы вакцина ясау тәмамланды. Яңа төрдәге COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктырган пациентлар белән эшләүче Татарстан табибларының пенсия стажы икеләтә күләмдә исәпләнәчәк. Ничек итеп, тулырак киләсе язмада. Табибләрне шын мәгънәсендә заман каһарманнары дип әйтергә мөмкин. Аларның кайберләре кызыл зонада кешеләрне сауыктыру өчен кулдан килгәннең барысын да эшлиләр. Еш кына хәтта үз сәламәтлекләре, үз гомерләре белән дә исәпләшеп тормыйлар. Табибләргә хезмәт стажын исәпләүнең махсус тәртибе 2020 елның 1 гыйнварыннан 30 сентябренә кадәр гамәлдә. Бу хакта Россия пенсия фондының Татарстан буенча бүлеге матбугат хезмәте хәбәр итте. Табибләргә пенсиягә вакытыннан алда чыгу хокукын бирә торган бер эш көне эшнең билгеле бер төрләрендә 2 көнлек стаж кебек исәпләнә. Медицина хезмәткәрләренә ташламалы иминят стажы шәхси исәп мәгълүматлары нигезендә, шәхси исәп документларына үзгәрешләр киткәнчегә кадәр эш бирүче билгеләнгән тәртиптә тапшыра торган документлар белән раслана. Табибләр махсус стажның билгеле бер дәвамлылыгы булган очракта пенсиягә вакытыннан алда чыга ала. Моның өчен авылда эш стажы 25, шәһәрдә 30 елдан да ким булмаска тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Республика үсешенә зур өлеш керткән ветераннарны хезмәт алдынгыларын тәэсир төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләү дәвам итә. Мәртәбәле медальгә Кукмара районының Вахитов исемендәге хуҗалыгы сыер саучысы Светлана Гордеева да лаек булды. 17 яшеннән фермада ул соңгы елларда рекордлы эш күрсәткечләренә иреште. Былтыр һәр сыердан 10 400 литрдан артык сөт сауды. Быелгы максаты әлеге шикне узу. Татарстан мәктәпләрендә укучыларны тукландыру өчен азык-төлек белән тәэмин итү республика президенты Рөстәм Миңнеханов контролендә тора. Бу хакта республика иҗтимагый палатасында муниципаль берәмлекләрнең иҗтимагый советлары белән туры элемтә вакытында ителгән иде. Сыйфатсыз азык-төлек продуктлары китерүгә юл куйган подрядчы намуссыз дип игълан ителә һәм балалар өчен туклануны оештыру режимыннан чыгарыла. Мәгариф оешмаларына продуктларны тендерда җиңгән предприятиеләр китерә. Пандемия сәбәпле Роспотребнадзор таләпләре буенча төрле сыйныф укучыларының туклануын төрле вакытта оештыруга да таләпләр зур. Кемдер 11-дә булырга мөмкин, кемдер 1-дә булырга мөмкин, кемдер 10-нчы яртыда, һәрберсенең үзенең графигы бар. Бу Роспотребнадзор кагыйдәләренә, аның таләпләренә туры китереп эшләнә. Чөнки һәр вакыт бу бер ашханәдә шундый күп балаларның бергә булмаска тиешләр. Ашу ustalar җитмәү проблемасы бар. Менә безнең бүгенге көндә 4000-гә якын барлыгы шушы ашу ustaлары эшли. Әлбәттә, аларның хезмәт хакларын тагын да күбрәк күрәсе килә иде. Кайсы бер мәктәпләрдә бу эшләрне директор да, бүтән җитәкчеләрдә шундый дәрәҗәдә куйганнар, үзләре шушы әтиәниләрне чакырып, күрсәтеп, нинди хәтта кухняларга үткәреп, тиешле вакытында санитар нормаларны барысында бүтән кагыйдәләрне дә инде туры китереп, киендереп кешеләрне әтиәниләрне менә шулай эшлибез, менә шундый ашлар, шундый менюләр дип алар белән киңәшеп эшләгән мәктәпләрдә барлыкка килгән диясем килә. Шуның өчен бу эш барыбыздан да тора.
Россия экспорт үзәге ел экспортеры Бүтін Россия премиясының округ этабына йомғақ ясады. Бүләкне шимал булмаган энергетика экспорты белән шөгыльләнүче уңышлы компанияләргә һәм шәхси эшмәкәрләргә тапшырдылар. Идел буе федераль округында 10 компания лидерлыкка чыкты. Алар арасында Алабуга экспортеры да бар. Дөнья күләм базарга чыгуның яңа офыклары турында киләсе сюжетта. Алабугадагы бу завод продукциясен инде берничә ел дөньяның дистәләгән илендә беләләр һәм яратып кулланалар. 2005 елдан башлап заводның ашамлыклар һәм кондитер әйберләрен якын чит илләрдә генә сатып алсалар, хәзер продуктлар Көньяк-Көнчыгыш Азиядән алып, Көнбатыш Европага кадәр озатыла. Уңышның нигезе югары сыйфат, җайга салынган логистика системасы, бөтен дөнья буенча андыклы хезмәттәшлек элемтәләре. Сыйфатлы продукт җитештерү абруйлы булудан тыш дистрибьюторлар клубында исәпкә алырга кирәк. Безнең партнерлар көчле дистрибьюторлар клубы бар. Алар финанс яктан тотрыклы һәм продуктны урнаштыру юлларын белә. Алабуга шәһәрендәге әлеге завод конвейерыннан 200-дән артык төр продукция чыга. Шунда ук лабораториядә сыйфатны тикшерәләр. Продуктлар Россия һәм дөньяның 30-дан артык иле кибетләренә җибәрелә. Россия экспорт үзәге белән тыгыз хезмәттәшлек тә булышлык итә. Узган ел ул компания логистик чыгымнарының бір өлешен каплаган. 2024 елга кадәр Россиядә сәүдә шартларын яхшыртуга юнәлдерелгән халыкара кооперация һәм экспорт илкүләм проекты эшли. Экспертлар үзләре дә тышкы базарда эшләү җиңел түгел дип саный. Әлеге номинацияларга кергән эшмәкәрләр халыкара сәүдәгә чыкты һәм асылда гражданлык батырлыгы күрнәген күрсәттеләр. Үз продукцияңны тышкы базарларга чыгару чыннан да бик катлаулы һәм моны эшләргә җөрьәт итүчеләр төрле яклап ярдәмгә лаек. Җитештерүне читкә чыгару күләме арта. 2030 елда аның алдагы елга карата үсеше 11%-ка җиткән, ә 2020 елда компания былтыр белән чагыштырганда үсешне 16%-ка җиткерүне күзәтте. Фарис Фәхәмәтов, Мурат Мешин, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Яршаллы мәчете үз ишекләрен ачты. Ул Орлов бөҗрасы янындагы беренче автомобиль юлында урнашкан. Мәхәллә 2 ел эчендә гадәти булмаган хай-тек архитектура стилендә төзелгән. Мәчеткә барлык юлчылар, шул исәптән физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр дә йөри ала. Биредә баскычлар юк. Соңгы тапкыр Чаллыда яңа мәчетне 4 ел элек ачканнар иде. Ә олы юл буендагы изге йортның ачылышы беренче чиратта шәһәр халкы өчен бәйрәм булды. Мәчет 250 кешене сыйдыра ала. Татар халкының легендар җырчысы, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты Алтын Аполлон бүләге Илһам Шакировның иҗатын мәңгеләштерү уңаеннан күп эш башкарыла. Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында аның каберенә таш куелды. Илһам агының үзенчәлекле иҗаты, тормыш агышы аның кабер ташында да чагылган. Кабер ташында кыя да диңгез дә бар. Таш диңгез ярында горур басып торган кыяны хәтерләтә. Плитәнең аскы өлеше фортепиано клавишлар рәвешендә эшләнгән. Ташны талантлы скульптор Фәнил Вәлиуллин ясаган. Скульпторга идеяны Илһам Шакировның ярдәмчесе Илһам Хаҗиев тәкъдим иткән. Менә бу һәйкәлнең тарихына килгәндә, Советтар Союзы вакытында, аннан инде Советтар Союзы таркалгач, әле бер 10 ел элек күп кенә тапкыр Кырымга барганда, Илһам абый Гурзовны үткәндә, анда диңгез эчендә игезәкләр кыялары бар. Менә ул шуларга карап гел әйтә иде. Әнекәш, менә кара, менә бу кыялар ничә горур торалар. Аларны миллионнар ел дәврендә дулкыннар да, штормнар да алмаган. Менә ничек булырга кирәк дип әйтә иде. Менә бу кыялар өстенә хәтта легенда буенча Федор Шаляпин да менеп җырлаган дип миңа инде тәсвирләп бирә иде. Мин моны ничектер истә калдырдым. Дахи кыя, Илһам абый аңа фото дулкыннар бәрелә, Илһам абый нык характерлы кеше. Менә бу дулкыннар инде дулкын җырына хас нәрсә, әдрән диңгез. Әдрән диңгез
Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында Илхам Шакиров үзе дә таш кыя кебек нык характерлы, бөек кеше иде дип искә алынды. 1957 елны Зәңгәршәл спектаклендә катнашты ул декада вакытында. Һәм җырлады. Шуннан да тамашачы шунда беренче мәртәбә аны залдан спектакль барганда туктатып, кул чабып тыңлый торган иде. Хәтта шундый дәрәҗәгә җиткән урыны бар, аны яңадан җырлатырга теләделәр. Менә шуннан да шушындый бийек кешеләребезгә дөрес, гадел бәя бирә белү ул халкыбызны бер баскычка күтәрә. Бүген менә Илхам абыйга татар зиратында кабер ташы куелды. Илхам абый үзе ул бик бийек шәхес булса да, тормышта бик гади иде. Менә аның кабер ташы да гади генә үзе хыялланган диңгез буендагы кыя ташларына карап хыяллана диләр инде аның белән бергә булган ниләр шәхесләр. Бу кабер ташында инде шуңа шатып менә Әдрән диңгез формасында шундыйрак кыя шундыйрак форматта эшләделәр инде. Әйтергә кирәк, миңа алай күңелемә ошады, гади, эчтәлекле. Илхам ага бу зиратка бик ешер иде. Һәр дини бәйрәм булсын, ул монда килмеш калмайды. Әгәр дә кемдер вафат булса, яисә кемдер искалу булса, монда килә иде. Әкрен генә ашыкмыйча гына йөри иде монда. Һәр бер кабер ташы янында туктый. Илхам ага нигә туктыйсың? Мин алар белән сөйләшеп бирәм ди. Чөнки татар халкының бөтен бөек шәхесләре, бөтен бөек шәхесләр диярлек монда җирләнгән. Мин монда килгәч татар халкының ни кадәр бөек икәненә тагын бер кат ышанам, инанам дип әйтә иде. Илхам абый иксез-чиксез шаулап торган татар милләтенең диңгезендә ак җилкәнле карап булды ул һәр вакыт. Ул карап диңгезләр, океаннар аркылы кая гына барып җитмәде. Үзе генә бармаса да җырлары барып җитте. Менә шул искә төшә. Илхам абый Шакиров шуннан да безнең милләтнең ак җилкәнле карабы булды. Һәм ул шулай булып калачак та. Аның җырларын, аның әйткән сүзләрен, аның язылган язмаларын һәммәбез дә тыңлап барабыз. Беребез дә онытырга тиеш түгел. Яңа буында, яшь буында шул әсәрләр белән танышып барырга тиеш. Ходай Тәгалә без кылган эшләрнең дугасын аңа җиткерсен. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Легендар җырчы Илхам Шакировны искә алу, дугалар уку белән үрелеп барды. Илхам абый җырчы гына булмады безнең өчен. Безнең гаилә өчен ул якын кеше иде. Бәләкәй чакта ата кеше шикелле булды ул безгә инде, минем апам белән. Мин инде сөйләгәнем дә бар. Илхам абый минем туемда булды. Әни булмаган иде. Илхам абый килде. Менә исемә төшерәм. Бәләкәй чакта җиргәндә кызым Дөлфия дип жюри әйтә иде. Теге актанышлар з хәрефен дип әйтә иде. Дөлфия килмендә кызым дип җыри иде. Менә шуларны сагынып, нитеп, ничектер дулкынланып, менә үземнең ничек әйтәм, истәлекләрем менә башымда, мин әйтәм, нәрсәдер язырга кирәк истәлекләрне. Бик күп бергә булдык, чаралар, әни белән алар бер чараларда булганда, мин алар белән җырдым инде бәләкәй чактан. Илхам аганың безгә мирас булып калган җырларын мәңгеләштерү дәвам итә. Илхам абый мәңгеләштерү буенча эш гөрләп бара. Менә без август аенда аның премиясын булдырдык. Илхам абый исемендәге премия артистлар арасында булачак, әлеге дәгъва кылу булачак әлеге премияга. Узган айда туган ягында бюст ачтык. Узган шушы ай башында без аның такта, мемориаль такта куйдык яшәгән йортына һәм киләчәктә көтәбез татар моңы Илхам Шакиров исемендәге татар моңы конкурсы белән әлеге чараларын дәвам итәргә. Һәм әлбәттә 15 февральдә ел сайын анага багышланган зур мәдәни чара узачак.
Мәрәсимдә дәүләт эшлеклеләре, җырчының сәхнәдәшләре, артистлар, язучылар катнашты. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиевага багышланган китап дөнья күрде. Бер өлешендә җырчы үзенең гомер һәм иҗат юлы турында, шулай ук сәхнә истәлекләрен язган. Икенче өлешендә иҗатташ дусларының теләкләре, фикерләре урын алган. Өченче өлештә матбугатта дөнья күргән материаллар. Исегезгә төшерәм, җырчы 14 сентябрьдә йөрәк авыруыннан вафат булды. Казанның яңа ачылган Курган зиратында җирләнде. Авыру булуына да карамастан, җырчы соңгы көнгә кадәр актив эшчәнлек алып барды. Планнары да зурдан иде. Россия төбәкләрендә, шулай ук Казан сәхнәләрендә 50-гә якын концерт куярга иде исәбе. Хәмдүнә Тимергалиева Илһам Шакиров исемендәге республика премиясенә дә тәкъдим ителде. Татарстан Милли музейында «Мин Россия гражданина, Мин Татарстан баласы» акциясе Казанның 14 яшы тулган яшь гражданнарга паспорт тапшыру тантанасы узды. Яшь гражданнарга илнең шәхесен раслаучы төп документны Татарстан Милли музее директорының беренче урынбасары Светлана Измайлова тапшырды. Үсеп килүче буынга патриотик тәрбия бирүгә юнәлдерелгән акция укучыларны туган як тарихы белән таныштыра. Балаларда актив гражданлык позициясе, Россия дәүләте символикасы, герб, флаг, гимнга карата ихтирам һәм сакчыл караш тәрбияли. Россия гражданы Мин Татарстан баласы дигән проект 2013 елдан алып шунга ашырылып килә. Без әлеге чараны балалар өчен истәлекле иттереп, тантаналы рәвештә музейга чакырып, аларны кунак итеп әйтгәндә, аларның паспортларын тапшырабыз. Әлбәттә, әлеге акция безнең Эшке эшләр министрлыгы белән берлектә шунга ашырыла. Алар безгә Казан шәһәренең бөтен районнарына. Акция Милли музейның үзендә генә үтми, ул безнең бөтен музей филиалларында да уза. Паспорт тапшыру алдыннан әле үзебезнең музейда сакланган экспонатлар белән дә таныштырып китәбез. Паспортлар нинди булган, алар элек нинди алар юл үткәннәр. Петр Первыйдан алып бүгенге көнгә кадәр нинди үзгәрешләр күргән паспорт. Бу тантаналы чара барлык кунаклар күңелендә, бигрәк тә балалар өчен истәлекле һәм мөһим вакыйга булды. Әнигә хәбәр иткәннәрдер, әнием миңа әйтте. Минем шатлыгым эшемә сыймады. Бик горурланам үзем белән монда килгәнем өчен. Паспорт алгач, үз-үзеңне ничектер өлкәнрәк саныйсың. Әлеге көн паспортлы булган яшь гражданнар хәтерендә озак сакланачак. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә Юность мәдәният сарайында яшь йөрәкләр фестивале узды. Безнең хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова үзешчән сәнгатькәрләрнең өр-яңа җырларын тыңлап кайтты. Толырак мәгълүмат киләсе язмада. Яшь йөрәкләр фестиваленең 3нче туры башланып китте. Һәрбер катнашучы үзе иҗат иткән җырын башкара. Жюри әгъзалары иң шәп 10 җырны сайлап алачаклар. Һәм алар гала концертта чыгыш ясаячак. Беренче һәм икенче тур дистанцион рәвештә үтте. Һәм 3нче турга фестивальнең кагыйдәләргә туры килгән җырлары сайланып булды. Катнашучылар төрле шәһәрләрдән килгән. Аларның арасында Мәскәү, Төмән, Әлмәт һәм башкалар. Әлеге фестиваль икенче тапкыр оештырыла. Күп кеше зарлана, эштинлек җырлар юк, ни юк дип җырчылар юк диләр. Берүк авторлар диләр, берүк авторларның җырларын җырлыйлар диләр. Шуңа күрә мин үземдә җырлар язган кеше буларак, шундый менә башка шундый ой кирде. Нишләп? Безнең бит авылларда бик күп районнарда бик күп кешеләр яшиләр. Алар җырлар язалар, но үз җырларын чыгара алмыйлар. Менә шундый җырлы кешеләрне җыеп булмас микән дип, шундый менә башка бер ой кирде. Без инде теге җылны беренче тапкыр, менә хәтта икенче тапкыр ишеттердек. Фестивальнең төп максаты яңа талантлар табу, катнашучыларны рухи азык белән баету һәм бетмәс төкәнмәс тәҗрибә туплау. Һәрбер катнашучының үзенчәлекле иҗади юлы. Төп сорау җыр язырга кешене нәрсә илһамландыра? Мин 8нче класста укыйм ул вакытны.
Bir kиш жырдан кайткач инде киш белән мин шундый уйга баттым, минем көй язасым килде бик каты иттереп. Аннары интернеттан теге төрле сайтларга кирип нәрсәдер эзли башладым. Шуннан секвенсер дигән нәрсә бар. Ул секвенсерлар аша көйләр язалар инде. Шул секвенсер скачайттым. Әле һаманда хәтердә ул минем FL Studio дигән секвенсер ул. Шуны скачайттым да, и шуннан бирле менә мин аранжировкалар язам һәм көйләр җыттым. Сүзләр дә язам, но хәзер күбрәк шагыйрьләр сүзләренә инде көйләр язарга тырышам. Катнашучылар бик дулкынлана. Сәхнәдә үзең язган җырыңны башкару үзе бер батырлык. Жюри әгъзалары җырчыларга файдалы киңәшләр бирә, иң мөһиме киләчәктә дә иҗат итәргә канатландыра. Соңгы вакытта эстрадада ниндидер торгынлык бар. Шушы торгынлыкка җан кертүче, ниндидер яңа сулыш кертүче кешеләр, яшьләр, яңа агым көтәм. Шулай ук көтәм яңа стильләр, яңа бәлки аранжировкалар, бәлки яңа идеяләр, бәлки яңа коллективлар, бәлки яңа креатив алымнар, кайсыдыр ки бүгенге көндә яңарыш һәм алгарыш таләп иткән татар эстрадасын җанландыру һәм алга таба этәрү өчен. Фестиваль төрле номинациялар буенча үткәрелде. Аларның арасында иң яхшы башкаручы, туган як турындагы җыр, иң яхшы лирика, әни йөрәге, балалар җыры һәм башкалар. Шулай ук әлеге фестивальдә махсус кунаклар да бар иде. Мин монда бик теләп килдем, ни өчен килдем? Чөнки мин матуррак җырлар булмасмы миңа, минем тавышыма яраклы дип килдем беренчедән. Икенчедән Флора Шарипованың бик матур яңа җыры бар, Туган йорт дигән, шул җырны да башкарып китәсем килә. Туган йортта бергә җырланда, юктыр кебек бездән бәхетләр. Фестивальдә беренче тапкыр яңгыраган җырлар үз тамашачысын табыр дип өметләнеп калабыз. Динә Нәҗметдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Яңа эш атнасы уңышлы булсын. Исән-имин булыгыз.